Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Алдынгы нефтче һәм бөек ватан сугышы герое. Әлмәттә Әхәт Габайдуллинга яңартылган һәйкәл куелды. Канәгать булдык инде бу эшләгән эшләренә. Рәхмәт, куллары сызыласыз булсын. Аллаһның рәхмәтләре яссын. Аңа 100 ел тулыр иде. Гариф Ахуновны искә алдылар. Монда язды ул «Хәзинә» дигән беренче үзенең романны. Нефтяникларга багышланган. Иң беренче аның шундый зур әсәре. Остаханә, Луч медиа мәктәбе хәбәрчеләре картиналар галереясында булды. Әлмәтнең картиналар галереясында оста һөнәрләр уза. Шуларның берсендә безнең медиа мәктәп укучылары катнаша алды. Бөгелмә районында урманны саклыйк акциясе кысаларында 7000 агач утырттылар. Акциядә Бөгелмә урманчылыгы, Бөгелмә урман хуҗалыгы, шәһәр администрациясе, мәктәп урманчылыклары хезмәткәрләре, 14нче прогимназия, ата-аналары һәм волонтерлар катнашты. Үсентеләрне, көрәкләрне, перчаткаларны да бөгелмәләргә урында тапшырганнар. Агач утыртырга 200дән артык кеше җыелган. Һәр катнашучы аңлап эш итә, игелекле эш башкаралар. Агач утыртсаң, киләчәк тормышка үз өлешеңне кертәсең, балаларга үрнәк күрсәтәсең. Урманнарны торгызу милли проект кысаларында узучы урманнарны саклау проектын тормышка ашыруның өстенлекле юнәлеше. Аның иң мөһим элементларының берсе бүгенге акция. Ул бөтен Россия буенча уздырыла. Балалар урманчылыгына кергән отряд укучылары бу күркәм традицияны калдырмыйлар. Ел сайын агач утыртуда катнашалар. Отряд существует уже. Отрядыбызга 5 ел. Бу инде икенче буын. Безнең экологик юнәлеш балаларны гармониядә яшәргә өйрәнсеннәр дип алып барыла. Һәм алар да бу чараларда бик теләп катнашалар. Табигатьне саклауга үз өлешен кертәләр. Бөгелмә урманчылыгы урманны саклык акциясын елга 2 тапкыр уздыра. Бөгелмә урман хуҗалыгында бүген агач утырттык. Зур акция булды. Урманны саклау буенча безгә ярдәмгә килделәр. Администрациядән күп халык, 3нче мәктәп, 5нче мәктәп балалары кушылды. Теләгән кешеләр шулай гаиләләре белән килделәр. 1,7 гектарда 7000дән артык бүген посадочный материал урманда утырттык. Быел ел сайын уздырыла торган урманны саклык бөтен Россия акциясының максаты да бар. Илдә 70 миллион агач утырту планлаштырылган. Айсул Миннебаева, Ямяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда өлкән яшьтәге машина йөртүчеләр арасында юл грамоталыгын артыруга юнәлдерелгән агарту чарасы узды. Түләүсез семинар 65 яшьтән өлкәнрәк гражданнар өчен оештырылды һәм 2025 елда гамәлгә кергән юл хәрәкәте кагыйдәләрендәге мөһим үзгәрешләрне тикшерүгә багышланды. Армия, авиация һәм флотка ирекле ярдәм итү оешмасының Ознакай муниципаль берәмлеге бүлегендә узган чара хакында тулырак мәгълүмат Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Районда мондый чара ел сайын үткәрелә. Аның максаты юл транспорт травматизмын профилактикалау, машина йөртүчеләр арасында хокукый культураны югары дәрәҗәдә саклау. Семинар кысаларында өлкән яшьтәге машина йөртүчеләр алдында төп ведомстволар һәм оешмалар вәкилләре чыгыш ясады. Сәламәтлек саклау белгече юл транспорт хәрәкәтләре вакытында беренче ярдәм күрсәтү алгоритмнарын яктыртты. Алга таба иминiyet компаниясе эксперты һәм дәүләт автоинспекциясе хезмәткәре чыгышы тыңланды. Алар гражданнарны кызыксындырган сорауларга да җавап бирде. ЮХИДИ бүлеге инспекторы Бусат Джавадов белдергәнчә, агымдагы елда Ознакайда өлкән яшьтәге машина йөртүчеләр катнашында 2 юл һәлакәте теркәлгән. Водитель автомобиля марки Лада Калина не справился с рулевым. Лада Калина маркалы автомобиль йөртүче руль белән идарә итә алмый һәм бәлиғ булмаган җәяүлегә бәрелә. Балага 1 яшь. Ярчаллы балалар хастаханәсенә озатыла. Әлеге автомобильнең йөртүчесе өлкән яшьтәге кеше. Яшь чикләүләре аркасында руль идарәсен башкара алмаган. Шуңа бәйле рәвештә Ознакай районы халкын кисәтеп, юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә чакырам. Население Ознакайского района соблюдать правила дорожного движения.
Бүген районда машина йөртү һөнәрен үзләштерүче курсантлар арасында 16 яшьтән 74 яшькә кадәр булган кешеләр бар. Тик өлкәннәргә уку авырырак бирелә дип ассызыклый Дасаф Азнакай муниципаль берлеге советы рәисе Гәрәй Хәмидуллин. Яшь кеше инде тизрәк үзләштерә, зур яшьтәге ветераннар уже бездә укыйлар, но алар инде безнең авырырак укыйлар. Алар экзамен биргәндә дә авырырак бирәләр һәм инде бу өйрәткән вакытта да безнең инструкторларыбыз инде аларны инде дәресләрне күбрәк бирергә тырышалар, күбрәк йөртергә тырышалар. Алар укып чыгалар, праваларын алалар. Но без инде аларны 3 ел вакыт үткәнче инде карап торабыз, контрольгә алабыз. Семинарда катнашучылар арасында Гөлнур Садыкова да бар. Аның машина йөртү тәҗрибәсе 40 елга якын. Кагыйдәләрне бозганым юк, башкалар да тәртипле йөрсеннәр иде дип тели. Яшьләрнең менә кайвакыт үзләренең тәртипләре борчый. Менә мин кичә Ленин урамыннан кайтам. Кызыл төскә кирип китәләр яшьләр. Бик кызу йөриләр. Урамда бит инде һәрбер ненең үзенең шамасы бар дигән кебек. Шуңа күрә ул кешеләр генә түгел, яшьләр дә безне хөрмәт итсеннәр иде. Бүгенге укуларда Азнакай районы һәм шәһәрендә яшәүче 40 өлкән яшьтәге кеше катнаша. Алга таба алар машина йөртү буенча осталыкларын да сынап карый алачак. Бәйгенең җиңүчеләрен билгеләгәч, очрашу чәй табыны артында дәвам итте. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәттә донлыклы нефтче, социалистик хезмәт геройы һәм Бөек Ватан сугышында катнашкан Әхәт Шәрифулла улыгы Бәйдуллинга яңартылган һәйкәл ачу тантанасы узды. Татнефть браулау предприятиесенең ветераннар советы инициативасы белән оештырылган вакыйгага яшьләр оешмасы вәкилләре, ветераннар, компаниянең профсоюз лидерлары җыелды. Әти әниләр әйткәнчә, кешенең исән чагында кадерен белегез, үлгән чагында каберен белегез. Канәгать булдык инде бу эшләгән эшләренә. Рәхмәт, коллары сызыласын булсын. Аллаһның рәхмәтләре яссын. Геройның гаиләсе кабер ташын реконструкцияләүгә, Әхәт Гобәйдуллинның казанышларына туры китерү тәкъдимен рәхмәт белән кабул итә. Әтиләренең тарихка зур өлеш кертүен онытмаулары алар өчен зур горурлык икәнен дә яшермиләр. Никто не забыт, ничто не забыто. Люди, которые осваивали нефть, начиная в послевоенные годы, особенно, а это так и было, эти люди достойны вечной памяти, внимания, хорошего отношения и открытие сегодняшнего обновленного памятника – это тому подтверждение. ТССРның Яңа Писмән районы Тимәш авылында туып үскән Әхәт Гобәйдуллин 7 еллык мәктәпне тәмамлагач колхозга эшкә урнаша. 1939 елда Кызыл армия сафларына алына. Бөек Ватан сугышында алгы сызыкта батырларча хезмәт итә, аннары республиканың зур нефть өчен көрәшнең алдынгылары арасында була. Наставник, первый мой мастер, он все рассказывал, показывал, что как делать, учил нас. Все интересовался, как мы работаем, как живем, чем занимаемся. Тантана һәйкәлгә чәчәкләр салу белән тәмамланды. Бүген Әлмәттә Гариф Ахуновны искә алдылар. Быел аның тууына 100 ел. Татар мәдәниятендәге тирән эз калдырган кеше, прозаик, журналист, тәрҗемәче һәм драматург Гариф Ахунов гомеренең 12 елын Әлмәттә яши. Бу вакыт эчендә ул 10 китап язып калдыра. Очрашуда әдипнең кызы, шулай ук язучы Наилә Ахунова да катнашты. Сүз Алсу Әхмәтҗановага. Гариф Ахунов 1925 елның көзендә туа. Быел аңа 100 яшь булыр иде. Шушы датага бәйле бүген балалар библиотекасында Әлмәтнең шагыйрьләре, язучылары җыелган. Алар аның тормышын һәм иҗатын искә төшерә. Исәнмесез, кадерле кунаклар. Без сезне
Гариф Ахунов Орша районының кичкенә авылында күп балалы гаиләдә туа. Гади крестьян улыннан ул халык язучысы һәм ТАССР язучылар берлеге рәисенә кадәрге юлны үтә. Сынаулар һәм авырлыклар да шактый була язмышында. Әтисен иртә югалткач, ул ихтыяр һәм талант көче белән зур әдәбиятка юл ача. Иҗатының төп темасы нефть. Аны дөрес тасвирлау өчен ул гаиләсе белән Әлмәткә күчеп килә һәм нефтьчылар арасында 12 ел яши. Нәтиҗәдә әдипнең 10 китабы дөнья күрә. Аның мирасы милләтебезнең бөек казанышы. Әдәби династия бүген кызы Нойлә дәвам итә. Нойлә ханым бу очрашуда төп кунак. Әйтәсем килә, ул монда кайтканы командировка. Менә 12 елга монда калды. Монда язды ул Хәзинә дигән беренче үзенең романны. Нефтяникларга багышланган. Менә иң беренче аның шундый зур әсәре, беренче роман. И ул китапларда язды, что ничек ул әйткән Альметьев, колыбель моей жизни. Очрашуда Гариф Ахуновның шәхси тормышында иҗат юлында искә алдылар. Ул татар иленең нефть республикасына әверелүе турында сөйләп кенә калмыйча, тормыш рәвешендәге тирән үзгәрешләрне, республика җирендә нефть фонтаннары бәргән вакытта үз тормышын кискен үзгәрткән кешеләрнең психологиясын күрсәтә ала. Аның әсәрләрендә төп тема ул илнең төп байлыгы булган эшче кешеләр. Мы хотим донести до молодежи, что у нас... Без яшьләргә шуны җиткерәсебез килә. Безнең татар җирендә искиткеч шагыйрьләр булган, үскән һәм бу язучыларны үстерүдә Гариф Ахунов зур тәргеш биргән. В этом большая заслуга Гарифа Ахунова. Очрашу ахырында барлык кунакларга Гариф Ахуновның Хәзинә романы нигезендә төшерелгән видеоязманы күрсәттеләр. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Туган ягым Татарстан 2025 бәйгесенең иң яхшы эшләренең 10нчы күчмә күргәзмәсе старт алды. Әсәрләрнең эстетикасы һәм уникальлеге белән беренчеләрдән булып Казан һәм Түбән Кама халкы инде ләззәтләнергә дә өлгерде. Хәзер эшләр Әлмәткә кайтып төрле локацияләрдә урнаштырылып килә. 19 октябрьгә кадәр экспозиция Мирас спорт үзәгендә узачак. Аннан Әлмәт район больницасына күченәчәк. 23 октябрьдән 26-сына кадәр эшләрне Панорама сәүдә үзәгендә күзалларга мөмкин була. Бу күргәзмә Татнефть профсоюзы әгъзалары белән булдырылган. Профессиональ жюри карары буенча экспозициядә катнашу өчен 31 эш сайлап алынган. 16 картина һәм 15 декоратив гамәли сәнгать әйберләре. Күргәзмәне уздыру урынында шулай ук ошаган эш өчен тавыш бирү мөмкинлеге дә бар. Луч медиа мәктәбенең яшь хәбәрчеләре Әлмәтнең картиналар галереясендә булып кайтты. Биредә алар күргәзмәдәге рәсемнәргә сыкланып кына калмыйча үзләре дә иҗат итә алды. Киләсе минутларда яңа буын авазы рубрикасы. Көзге каникуллар якынлаша, аларны күңелле һәм файдалы үткәрәсе килә. Мәсәлән, Әлмәтнең картиналар галереясында оста һөнәрләр уза. Шуларның берсендә безнең медиа мәктәп укучылары катнаша алды. Краски тоже непростые, они сделаны с использованием бычьей желчи, что позволяет им хорошо растекаться по поверхности и придавать форму. Ә сезнең суда рәсем ясаганыгыз бармы? Әйе, нәкъ су эчендә. Моның өчен махсус эбру техникасы бар. Ул безнең якларга ерак Төркиядән килгән бик борынгы сәнгать. Нинди яшьтә булсаң да, хәтта бөтенләй рәсем ясый белмәсәң дә мөһим түгел. Бу яуны тамызгач ул нинди бизәккә әверләргә икәнен үзе хәл итә. Син бу техника белән беренче тапкыр кулланасыңмы? Әйе, мин башта килеп чыкмас дип уйлаган идем. Ләкин ничек ясасаң да ул матур була. Телефонда утырганчы рәсем ясау файдалырак. Судагы рәсемне кәгазьгә, футболкага, хәтта агачка күчерергә мөмкин. Ә бит галереяда моннан тыш тагын 28 төрле остахана бар икән. Монда пыялага рәсем ясарга, борынгы уенчыклар бәйләргә, аларны бизәргә өйрәтәләр. 29 позиций мастер-класса. Бездә остаханәләрнең 29 позициясе бар. Витражлы рәсемнән уенчык ясауга кадәр. Әлбәттә инде иң популяр мастер-класс матрешка курчагын бизәү. Илебездә патриотизмны үстерү максатыннан оештырыла. Һәм нәкъ менә Әлмәт шәһәрендә яшәүчеләрнең генә түгел, Россиядә яшәүчеләрнең рухи, әхлакый үсешенә ярдәм итә торган мастер-классларга йөрергә киңәш итәм. Жители города Альметьевск, ну и, конечно же, России. Шунсы да күңелле.
Ускуларың белән ясалган сувенирны өйгә алып кайтып китеп була. София Әхметова, Ләйсән Галиева, Олия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шушы көннәрдә колабызга бөтен төбәктән иң җитез, көчле һәм чыдам яшь спортчылар җыелды. Хариза Фәхреддин исемендәге беренче гимназиядә физкультура, спорт юнәлешендәге өстәмә белем бирү оешмалары укучылары арасында республика спартакиадасы узды. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Җиңүче исеме өчен 19 команда көрәшә. Алар арасында Әлки, Аксубай, Саба, Спас һәм башка районнардан да балалар бар. Алар барысы да ярышларның муниципаль этапларында җиңүчеләр. Балтач районында спорт белән шөгыльләнү өчен барлык шартлар да тудырылган, ди Язилә Нуриева. Үзе волейбол һәм баскетбол белән шөгыльләнә. Без бүген волейболда бүтән кеше бик теләп катнаша. Настрой җиңелде. Катнашучылар үз осталыкларын 3 дисциплинада күрсәтте. Команданың бердәмлеге, туп тапшыруларның төгәллеге һәм һөҗүмнәренең көче волейболда хәлиткеч булды. В волейболе важно иметь дружную команду. Во время игры никогда нельзя ссориться. Нужно играть своей командой, своей игрой. Катнашучылар стел теннисында яшен тизлеге һәм яхшы техника күрсәтте. Йөзүдә шәхси зачет булды. Нәтиҗәне тизлек, чыдамлык һәм суда яхшы координация билгеләде. Чтобы победить, надо слушать тренера, правильно питаться. Нас заставляли в одно время отжимания делать, пресс качать и бегать. Я думаю, что мы победим, потому что мы много тренируемся, уже 6-й год занимаемся. Яшь катнашучылар профессиональ спортчылар сыман җиңүгә омтылыш һәм көндәшләренә хөрмәт күрсәтте. Мәртәбәле кунаклар тантаналы ачыш вакытында ук әлеге ярышларның физик мөмкинлекләрне күрсәтү өчен очрашуына түгел, дуслык, үзара ярдәмләшү һәм гадел көрәш мәктәбе булуында билгеләп үтте. Очень отрадно видеть так много районов на наших соревнованиях. Это еще раз подчеркивает то, что вопросы спорта, вопросы здравоохранения, здоровья находятся на первоочередном месте. Участие в этих соревнованиях укрепляет вашу дисциплину, вашу выдержку, вашу координацию. Кайнар уеннар кичкә кадәр дәвам итте. Үз категорияләрендә иң яхшыларга лаеклы бүләкләр тапшырылды. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.